Резидент айланалар колына атып китте. Мәктәпкә алу тәртибе буенча бездә инде шыкса рекомендациялар кысаларында инде эшлибез. Беренче классларга килгәндә инде әйтелде, бүгенге көндә безнең мәктәбебездә 87 приза теркәлгән. Беренче класска 4 класс комплект булып торалар һәм алар берсе 1 сентябрьдә инде без 4 классында укытырбыз дип ышандырып каласым килә инде. Укытучылар инде тәэмин ителгән. 10 класска килгәндә чынлапта инде без күптәннән икенче санлы мәктәп химия биология юнәлешендә буенча барды дип инде. Ләкин химия биология профиле дип аталадыр. Анда химия фәне һәм биология фәннәре тирәнтен укытыладыр. Хәзер инде безнең икенче стандарт таләпләре буенча, фобос таләпләре буенча җитәрлек естественно-научный профиль булып санала. Рекомендацияларда эшләп кайтарында безнең шушы өч фән әйтеп ителде. Безнең биология фәне, химия фәне һәм математика фәннәре как профиль предметлар булып торалар һәм аларга сәгатьләр калган фәннәргә караганда инде калган классларга караганда инде күбрәк биреләчәк. Шуңа күрә менә без узган елда естественно-научный профиль белән киткән, ягъни безнең 10 классны бетергән 11-гә күчкән балалар естественно-научный профиль белән укыдылар. Һәм без 10 класска шы юнәлеш буенча үзебезнең балаларның гаризаларын алып бүгенге көндә безнең 20 бала инде укыйбыз дип гаризаларын тапшырдылар. Без шушы юнәлештә инде балаларны алып китәрбез дип ышандырып каласым килә инде.